Исәнмесез, саумысыз, хөрмәтле клиплар сөюче дуслар. Континенталь хоккей лигасында Гагарин кубогы өчен ярыш. Ә бездә атнаның иң популяр клибы өчен принципиаль көрәш. Кабаттан 10 клип, шуның берсе премьера, ә калганнары атна дәвамында сезнең SMS һәм интернет тавышлар ярдәмендә хәлдән таеп ралли оештырдылар. Кемнәр ничәнче урында? Пьедестал кемнеке һәм гомуми турнир таблицасы белән танышып, клипларны карап, янәдән алар өчен тавыш юллап, топ-клип ракетасында сәяхәт кылырга тәкъдим итәм. Гагарин поехали дигән. Ә без кузгалдык дип чаң сугабыз. Һәм иң элек бу атнаның иң аз тавыш җыйган клибын хит-парадтан затый. Ә хәзер каршы алыгыз топ-клип хит-парадында бу атна премьерасын. Ансу, тулы исеме Анна Сулимина, Крәшин кызы. Түбән Кама яклары куаныгыз, сезнең якташыгыз. Әле бик яшь кыз, студентка. Клипны төшерүдә ярдәм иткән Радик Юльяшинга рәхмәтләр. Карагыз һәм тавышлар юллагыз. Yazmış ile alıp gelgen ahırı göresin. Her gün sayın seni gile, benim gile bikte göresin. En yakın kışım, sen bir göz yaşım, en tatlı düşüm. Balajmışım, altın kımışım, yürekte başım, yürektağı, yaktı yıldızım sen, yürekteki, tatlı hayalım sen, canımdağı, жылы koyaşım sen, көңілдегі, yazga soluşum sen. Әгер мен шулай жандай көріп өзлеп сүймесең, атмас едім гүлләр кебек, матурғайым менім демесең. Күңелім болса, яныма келсең, яғымым десең, irkelep seysen, hem nazap öpsen, en yakın itsen. Yürektağı, yaktı yıldızım sen, yürekteki, tatlı hayalım sen, canımdağı, жылы koyaşım sen, көңілдегі, yazga soluşum sen. Сендік мені еркем сөйдің, теңдер көріп ғырур аққошқа. Сені мені бөлек еткен үшін рахмет айтам язбашқа. Сен меңа керек, мен сеңа керек, бізде yalqınlı yürek, suyu var demek, olin zor bölek. Yürektağı, yaktı yıldızım sen, yürekteki, tatlı hayalım sen,
кыялым. Дилә Нигъматуллина абыйсы Булат белән бергә 3 син җырым дип аталган җырларына клип төшерергә җыенып йөриләр. Ә моңарчы аларның безнең гомер, парлы яшәсен гашыйк җаннар дип аталучы урта клиплары бар иде. Әлегә табигатьнең бераз матурланып киткәнен көтәләр. Сценарийсын әзерлиләр икән. Хөрмәтле дуслар, әзерләнегез. Яңгырдан соң гүмбәләр чыккан сыман, җәйгә таба клиплар да күбәячәк. Ә бу топ клип программасы һәм сезнең өчен бер дигән күренеш. Bilmem eli, malay mısın kız mısın? Bek de kışı bahadır mı? Bek şiber yıldız mısın? Sineli bek de kışkine, sineli bek de neni? Benim haline anlar bara, bulaşak etti eni. Seni kullarıma alıp irkeler idim günde. Şuşu bəxit nasip bulsun jir yüzünde her kimge. Xuday bergen bəxit bitsin, məhabbət jimishimiz. Seninni hazırk bizning eng qadrli kishimiz. Dünyada eng maturidir, babi kutgan xotin qiz. O'z baxiting atirini Галина Файзуллинаның контакттагы гаилә хәлендә актив эзләнү дип тора. Ягъни в активном поиске. Бу ничек икән дигән сорау туа миндә. Әллә бу яз тәсире, яисә нинди дә булса пиар адым, яисә ул чынлап та актив рәвештә чаба-чаба егет эзләп йөри. Кызыга кайлардан эзлим икән? Урамнан, интернеттан, автосервистан, дискоклуб. Бу санап киткән җирләрдә дөрестән дә без егетләр еш булабыз. Иң мөһиме, Галина, син исеңдә калдыр. Яхшы егет җирдә аунап ятмый.
Юғалтты мәғәнәсін Түн сенсіз ұзын сүйгенім Мен сенсіз қанатсыз ақышсыман Сен білмейсің Мен сені яратам Гүл янып тек сені Өліп сүйем Тек янымда Түгелісің сен Сені сағынам мен Жаным сүйгенім бик көп қалалар Бик көп шақырымдар қазір кең Біздің янда араларда білем нешік сеңа Қиын екен тек әзірек өтсін уақыт һәм Мен қайтырмын, мен құшақлармын сені Өбәрмін сені һәм яратырмын сені Мен сағындым нық сені құяшым Өлік сағындым сені мәхәббәттім Мен сені яратам Гүл янып тек сені Өліп сүйем Тек янымда Түгелісің сен Сені сағынам мен Әрбір түшімде көрем сені Өбәм һәм құшақлаймын сені Тұтам сенің назлы жылы қолларыңнан Аңым сені нешік қазір қиын сеңа Аңла сенде сен менің ойларымда Һәм жүрегімде сақлым тек сенің есімің Мен сағындым нық сені құяшым Өліп сағындым сені мәхәббәттім Юғалтты мәғәнәсін Түн сенсіз ұзын сүйгенім Мен сенсіз қанатсыз ақышсыман Сен білмейсің Мен сені яратам Гүл янып тек сені Өліп сүйем Тек янымда Түгелісің сен Сені сағынам мен Бу атнада Дани Зайнуллин белән уртак дустыбыз Руслан Галимуллин концертында күрештек. Концерт карарга ул сөйекле хатыны белән килгән иде. Ә баксаң, Данис белән безнең бер уртаклык бар икән. Икебез дә бер үк көнне, бер үк елны туганбыз. Менә шунысы кызык. Бу хәбәрне белгәч, хәзер киләсе туган көндә кем кемне беренче котлар икән, ә? azabından intikse de Işıraşalmay iken iki yar Kara gaylı urman işlerinde Üzü gelen
Üşенген кебек сақсы қылар Yazmış улай усалы алыдағанының Ясалығанымы әлі yazықлар Күрешуге хақсыз қалған алар Сақсық болып еші ике яр Күзләрінен қайнар тамшы тамшы Ележі яшілер тома болып ұзар Арадағы дәрия суларына Сақсып көйлі көйлі ике яр Yazmış улай усалы алыдағанымын Ясалығанымы әлі yazықлар Күрешуге хақсыз қалған алар Сақсық болып еші ике яр Yazmış улай усалы алыдағанымын Ясалығанымы әлі yazықлар Күрешуге хақсыз қалған алар Сақсық болып еші ике яр Мәңгі ұшырашалмас ярлар күн Түйгелгендер насу қарашылар Ике ярдан тамған қойнар яшілер Дәрияларда құшылы ағалар Yazmış улай усалы алыдағанымын Ясалығанымы әлі yazықлар Күрешуге хақсыз қалған алар Сақсық болып еші ике яр Yazmış улай усалы алыдағанымын Ясалығанымы әлі yazықлар Күрешуге хақсыз қалған алар Сақсық болып еші ике яр Сақсық болып еші ике яр Сақсық болып еші ике яр Илназ Сафиуллин турында менә нинди факт бар. Ул элеккегә караганда җырларны хәзер әкренрәк яза. Сәбәбе бигъади. Ул бер үк җырны ике вариантын ясый икән. Татарчасын һәм русчасын. Мәсәлән, мин яратам сине. Я люблю тебя. Юллар, дороги. Кыскасы, үзе ике телдә яхшы сөйләшкәч, җырлары да ике телдә булырга тиеш дип тапкан Илназ үзе. Шуның өчен яңа туачак җырларын ике телдә көтегез. Ә бәлки аннары өченче берәр телдә өстәлер. Аннан инде дөнья күләм масштабка чыгачак дигән сүз.
Су буйында ялгыз аккыш кайрылган канатлары Канатларны кайырау айрылу газаплары Айрылмагыз, айрылмагыз булса да сәбәпләре Канатларны кайырау айрылу сәгатьләре Шит кошны бар итмәс аккыш ялгыз канат какса да Бездә бергә була алмабыз сулар үргә акса да Ялгыз аккыш күргән саен өзелә бәгырьләрем Нигә соң бергә шакларның белмибез кадерләрен Ялгыз аккыш күргән саен өзелә бәгырьләрем Нигә соң бергә шакларның белмибез кадерләрен Талларга барып сөйләдем Белмәдем бөгеләсен Белмәдем талларга карап Үзәгем үзеләсен Талларга карап моңаям Авыр минутларымда Бер ялгызымны яндырма мәхәббәт утларында Ялгыз аккыш күргән саен өзелә бәгырьләрем Нигә соң бергә шакларның белмибез кадерләрен Айрылмагыз, айрылмагыз булса да сәбәпләре Канатларны кайырау айрылу сәгатьләре Әни, ярыймы инде миңа ашарга? Тукта улым, мин әле ул бәлешне Инстаграмга куймадым бит. Бу шаяру инстаграмчыкларга яхшы таныш. Алдагы клип хуҗасы Азат Фазлыев әле бу атнада гына Инстаграм челтәрендә теркәлде. Хәзер аның нишләгәнен, кая барганын, нәрсә ашаганын, нәрсә эчкәнен, гаилә тормышын барысында фоторепортажларыннан күреп булачак. Азатның Инстаграмдагы аккаунты Азат Фазлиев латин хәрефләре белән язылган. Yazılığız, hem indi fotoların like'larga көмегез. Qarali babaqay, bigirek men sen aşağıman ekan. Sen mi? Mila mı? Ey Azat. Biləsіңmi, biz yaşayaqda dünyanın ostunu üstüge getirip yaşaytırgan edik. Köpme kızının başını eğlendirdik. Köpmesi bizden arttan yüzü yürüdü. Yaşlık bir dol bilgine. Məxəbətdən yanıb geydik, özlüb yarlarını söydik. Yaşağında barda matur saylanıb durmay idik. Hey, yaşlık bitdulu birgine, uzsa iken tizgine. Yaşlık bitdulu ömürlərinin tatlı mizgelegine. Yaşlık bitdulu birgine, uzsa iken tizgine. Yaşlık bitdulu ömürlərinin tatlı mizgelegine.
Яшьлек гомри кыска икән, сизми калдым ут икәнен. Онтылмый тәүге ярымны төннәр буе көт икәнен. Hey, яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Күрми калдым, белми калдым яшьлегемнең узганын. Үткәннәрне хәтерләтә бар моңлы җырларым. Hey, яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Хоп, hey, яшьлек бит ул бер генә, узса икән тиз генә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Яшьлек бит ул гомерләрнең татлы мизгелегенә. Татлы мизгелегенә. Сөмбел Билалованың бу арада эше бик тыгыз. Ул үзенә велосипед сайлап йөри. Аңа чәчәкләр белән бизәлгән ак төстәге скоростной велосипед кирәк икән. Сөмбел аның белән кайда йөриячәк икәнен әйтмәде. Ансын безгә уйлап бетерергә калдырды. Минемчә ул әлеге скоростной велосипеды белән Мәскәүдән Казанга, Казаннан Мәскәүгә кайтып китеп йөриячәк. Yıldız güzelep kökке үрелә. Яхшы сүзгә көлә шишмә кебек. Каты дәшсәң яшькә күмелә. Минем күңел гөл чәчкәдәй назлы, ашы Ярга түгелә. Минем күңел гөл чәчкәдәй назлы, ашы җилдәй каты тимәсин. Салкын сүзләр белән дәшә күрмә, сакла бер
Кайгырып кырау тимәсен. Хөрмәтле дуслар, урыннарыгызга иркенләбрәк утырыгыз. Без хәзер медальләр тапшырабыз. Ягъни беренче эшлекне билгеләр вакыт килеп җитте. Лилия Гимаддинова кичкенәдән рәсем ясарга ярата икән. Чаллыда ул рәсем мәктәбендә укыган һәм өстәвенә ДАДА дип аталган балалар архитектура дизайн мәктәбендә тәмамлаган. Ә инде югары белем артыннан Казанның архитектура һәм төзелеш институтына укырга кергән. Анда да бит сызым сызасың, проектлар ясыйсың. Шуңа да Лилияның кулыннан әле дә карандаш төшми дип уйлыйм. Тырыш Лилия, танылган рәссам, я танылган архитектор булырсың, Алла буйрса. Назлы карашың белән мине җылыт, сине яраткан күңлем хискә тулы. Шын мәхәббәтне күрәм күзләреңнән, язмыш юлларын бүләм синең белән. Якты дөньяда бергә без мәңгегә. Син генә миңа кирәк. Aşkını tide yürek, sen gene mine gerek. Bitmesin idi bu akiyet. Sen gene mine gerek, kötülüyen gülek. Aşkını tide yürek, bu biz muhabbet. Sen gene mine gerek, bu
Хөрмәтле дуслар, телефоныңызга шалтырау өчен нинди көй куярга дип баш ватасызмы? Рамилә һәм Разилә Батыровалар сезгә икесе бергә безнекен дип җавап бирәчәк. Аларның контакттагы официаль төркемендә инде әзер, ягъни киселгән рингтоннар бар. Шуннан аласыз да телефоныңызга урнаштырасыз. Һәм сезгә кем дә булса шалтыраткан саен, игезәк кызларны ишетеп булачак дигән сүз. Бушка, ә менә хәзер үк аларны карап була. Ниһаят без беренче урынга да килеп җиттек. Абсолют лидер булып, үзенә ничә атна рәттән инде тиңнәр таба алмаган Гүзәлиянең Авыл киләре клипы тора. Автор башкаручы Гүзәлия Казанга кунакка кайткан. Монда аның авторлык буенча эшләре бар. Әле бер җыр да яздырам ди. Ләкин иң күңеллесе аның Казанда дус эшләре һәм туганнары бик күп. Һәрберсенә диярлек кунактан кунакка йөри. Барысы да сагынганнар һәм барысы да сыйлый. Ашарга инде урын юк дип авырсынып алды Гүзәлия. Гүзәлия, әйдәгез ТНТВ-га да кирегез. Как раз бәлеш пешеп чыккан чак.
туган ягымнан. Гармунымың авыл истәлеге, йөрәкләрдә сабый чагымнан. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уят игавылым иләрем. Мин бит онытмадым, шул кадәр яратам, һамманы да сагынам, авыл көйләрем. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уят игавылым иләрем. Мин бит онытмадым, шул кадәр яратам, һамманы да сагынам, авыл көйләрем. Гармунымың әтекәй жыры бит ул, әйдә тагын бер искә төшсен. Туган җирләрен ташлап киткәннәр, ишетсә тагын яшен түксен. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уят игавылым иләрем. Мин бит онытмадым, шул кадәр яратам, һамманы да сагынам, авыл көйләрем. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уят игавылым иләрем. Мин бит онытмадым, шул кадәр яратам, һамманы да сагынам, авыл көйләрем. Үзәкенездер буйны гармун, моңагыла туган ягымнан. Гармунымың авыл истәлеге, йөрәкләрдә сабый чагымнан. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уят игавылым иләрем. Мин бит онытмадым, шул кадәр яратам, һамманы да сагынам, авыл көйләрем. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уят игавылым иләрем. Мин бит онытмадым, шул кадәр яратам, һамманы да сагынам, авыл көйләрем. Һамманы да сагынам, авыл көйләрем. Бу атна нәтиҗәләре белән танышып чыктык. Киләсе атнага да клиплар ярыштырырга онытмагыз. Яраткан клипларыгыз өчен тавышлар юллагыз һәм аларны беренчелеккә күтәрегез. Тавыш юллауның 2 ысулы бар: SMS аша һәм интернет аша безнең сайтка кирип. Ә бүгенгә мин Ильяс Газизов сезнең белән сау булашам. Очрашканга кадәр. Син бүтәннәргә һәм үз-үзеңә ошар өчен киенәсең. Син стильле киемнәр сайлыйсың. Синең уйларың, хыялларың артыннан оча. Үз-үзеңә ышанычың артсын дисәң, Санфа кибете синең өчен. Ир-егетләр өчен үз киемнәрнең, аяк киемнәр һәм аксессуарларның киң сайлау мөмкинлеге. Санфа XL 3 этаж, модный размер.